кайнар хит турында. Мен традиция кірді суббота сайын кайнар хит турында сийлерге, ләкин бүгін алай шәп кайф түгел. Бүгін тема жиддирәк, видео озын була, шуңа күрә сорыйм барыбызны да ахырына кадәр карарга, чөнки тема действительно серьезный. Беренчедән гафу итегез мине шушы кайфәткә, мин инде бер атна уже сирлим, шуңа күрә кайфәт шундый. Олай да мин менә видео язырга булдым, чөнки бу теманы бәлки күптән күтәрергә кирәк булгандыр. Ковид түгел, ОРВИ. Нәрсәдән башлыйбыз? Бүген тапшыру ахырында чыгардылар экранга тавышларны. Мен һәм беренче һәм икенче урынның тавышлары 11,000. Менә айырмасы 60 гына тавыш. Мин 60 тавышка гына калдым. Тек атнада калгаем 100 тавышка. Шунысы сәер, ничек алар бер тирә баралар? Беренче һәм икенче урын ничек бер тирә бара, мин аңламыйм аны. Ничек берсенең 8,000, берсенең анда 4,000 түгел, берсенең 7,000, берсенең 11,000 түгел, ничек балай түгел, ничек балар шулай пары бара? Мин аңламыйм. Аннан соң шуны уйлаганнан соң мин кирдем Болгар радиосының сайтына. Анда видео бар, тег атнаның да, алдагы атналарның да тапшыруларының видеолары бар, сез дә кирип карый аласыз. Һәм мин карадым тег атнаныгы. Мин әйткәннәр иде, анда 3нче җыр вакытында тавышлар ялгыш кына экранга чыга дип. Мин кирип карадым да, дөрестән дә чыга. Мин аны скрин ясап алдым, видеосын куям, сторискамы, мондамы, кайсы куям, сез карый аласыз. Җыр барышында чыга экранга таблица һәм анда минем мәсәлән үземнекен хәтерләмәешмен 400, икенче урынның 1800 иде. Шул 2 секунд барада таблица, и жугала башлагач, резко гына мин күреп калдым, аны тавышлар кими. Барсыныкы да мен кигәндә түгел, барсыныкы да кими, но минеки иң күбе кимәгән анда 1800 булай. 1800-гә кимәде минем. Резко гына шулай кими дә куя. Демәк, ничек инде алай, туры эфир вакытында кешеләр биргән тавыш резко гына кими. Ничек алай? Белмим. Димәк, кемдер моны кийли, кемдер кийли ала, һәм дөрестән дә туры эфир вакытында безгә күрсәттеләр, аны киметеп, һәм аны кийләп күрсәттеләр. Димәк, кийләп булгач, халык биргән тавышның мәгънәсе югала. Мәгънәсе дә, бәясе дә, файдасы да югала. Чөнки күпме генә тавыш бирсәң дә, күпме генә тавыш җыйсаң да, кемдер кийләгәч, аны ул кийләүче кешене җиңеп булмый. Шулай бит инде. Тавыш былай гына бирелми. Белгәнчә, анардан ул акчага да терәлә. Мәсәлән, бер SMS бәясе 20 сум. Минем бер абыем бар, мин аны интервьюда сөйләгәнем. Ул җанатып тора мине өчен һәм барлык ярышларда катнаша. Һәм ул шул SMS-ларны күп җибәрде һәм уже күп акча югалтты. Башка кешеләр. Анда бит инде 100 тавыш бирсәң генә бушка, калганнары бит бушка түгел. Анда җыелган 11,000 тавыш, ул күп акча. Һәм ул акча бушка китә. Мин теге беренче урын аласым килә дип тарыкмыйм. Беренче урын аласы килә, но честно. Бу очракта бу халыкны алдалап, бушка үзләренең нервларын, үзләренең акчаларын бетерү генә була. Һәм мин моны теләмим. Һәм әйтәсе килә. Киләсе атнага нәрсәләр үзгәрмәсә, ниндидер аңлашылулар килеп чыкмаса, тавыш бирүдән лучше туктарга. Чөнки аның мәгънәсе булмый. Аны киләчәк кешене беренче дә җиңеп булмый. Имейте в виду. Вот шуны әйтәсе килгән иде. Әле миңа бу инде беренче тапкыр түгел. Мондай хәл миңа булганы бар. Анда әйтмәгән генә идек. Һәм миңа бүген язды менә бер таныш җырчы егет. Аның белән туры шундый хәл булган. Менә шундый нәрсә. Миңа калса бу бер дә дөрес түгел. Әгәр дә дөрес булса, нәрсәгә халыкны сорарга тавыш бирергә кирәк түгел. Шуның өчен беркем дә гаеплесем килми. Гаеплеләр бар инде, ул әлбәттә оештыручылар. Шунда әгәр мин дөрес әйтсәм, бу барса дөрес булса, дөрестән дә шулай булса, бу бик дөрес түгел. Шуны әйтәсе килгән иде. Вот, элемтә торыйк. Рәхмәт карап бетергәнегез өчен, рәхмәт тавышларыгыз өчен. Киләсе атнада мин әле Инстаграмда связьгә чыгам. Если что, не голосуем. Яма? Барыгызга зур рәхмәт. Исән сау булыгыз, терелегез. Мин дә тизрәк тереләм, Алла бирсә. Сау булыгыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.